biz Женя белән 2009 елдан очрашып йөри башладык. Иң беренче біз bir-birimizni культура мәдәният университетында күрештек аның белән. Ул театральный факультетта укый иде, мин кино факультетында укый идем. Безнең бер аудиторияда дәресләр үтә иде, парлар үтә иде. Женяларның группалары чыгып киткәндә, безнең группа керә иде ул аудиторияга. Шунда минем якын подружкам, аның якын дусты, алар бер-берсен беләләр иде. Алар бергәләшеп исәнләштеләр дәген. Менә минем подружкам дип мине таныштырдылар, аннары Женяны. И шул вакытта без бер-беребезне Максимовлар икәнебезне белештек. Аннан соң беренче форумга әзерләнә башладык, Крәшин яшьләре форумына 2009 елда. Шул вакытта Женяга концертны алып барырга дип тәкъдим иттеләр дәген. Женяга үзенә партнер табырга кушканнар инде. Женя минем янга килде. Әйтә, син дә Максимова бит, икәү бергә алып барыйк әле. Прикол ясыйбыз, Евгений, Светлана Максимовлар булырбыз дип. Вот, шулай итеп, уеннан уймак чыгып. Хәзер инде 9 елга якын Максимова булып шулай яшәп ятабыз. Бик бәхетле дип саныйм мин үземне. Чөнки вакытында өйләнеп, вакытында балалар алып кайтып, хәзер без үй белән торабыз, Аллага шөкер. Барысы да план буенча бара. Менә безнең яшьләрдә курсагыз вообще шәп була. 24-25 яшьләрдә гаилә кору миңа калса бик әйбәт. Вакытында яшь булып, балалар да үсеп килә, син үзең дә яшь. Минем шундый фикер. Минем хобби тегү. Өйдән чыккәчтәгем берничә ай узганнан соң Женя шулай предложил дагы, әйдә бер инде үзеңнең әйбереңне башыйсың әллә, бер нәрсә белән шөгыльләнәсең әллә кичләрен дип. Әйтәм, минем тегәсем килә. Әйтәм, аның өчен курсларга барырга кирәк, машинкасын алырга кирәк. Ярар, әйдә алабыз, әйдә башла диде дәген. Көз көнендә 2013 елдан мин курсларга йөри башладым. Менә шулай итеп 2013 елдан башлап, инде менә 9 елга якын мин тегү белән шөгыльләнәм. Төрле халатлар, нал япкычлар, өй өчен шторалар, сөлгеләр, ниләр дигәндәй киемнәр, күлмәкләр үземә, кызларыма тегәм. Ул минем җаным өчен шундый тынычлык бирә торган, шөгыль ярата торган. Мин Женяның юмор ягын яратам. Ул тормыш булгач төрле вакытлар була, авыр вакытлар да була дигәндәй, һәр вакытта да менә булай булса да, аның каравы менә булай яхшы булды бит әле дип, менә булай иттерергә була дип поддержка булуы бик ошый. Иң ошый торган яклары ул чисталык, иң беренче орында. Өйдә чиста булырга тиеш, җыештырылган булырга тиеш. Тәмле пешерә, Аллага шөкер. Тәмле пешерә. Ашарга яратабыз. Малаеп кайтырга теләк юкмы? Теләк бар. Теләк бар. Андый секретларны сөйләмәгән идем. Теләк бар. Гел малайга дип торсаң да, менә Аллага шөкер, кызлар барлыкка килә. Булса булсын. Малай булса да әйбәт, кыз булса да әйбәт.